اقرأ باسم ربك الذي خلق. Бер вакытны бер кеше ашыйм дигәндә, утырып ашыйм дигәндә, янына бер ач ит эт килде дә карап утыра. Бу хәзер үзе генә ашарга оялды инде. Хәзер яртысын бүлеп, эткә бирде, һәм икәүләшеп ашап утыралар болар. Бу кеше янына башка кеше килеп әйтә, кара әле, сиңа эт белән бергә ашарга оят түгелмени? Сиңа бергә эт белән ашарга оят түгелмени? Теге әйтә, кара әле, менә мин килгән идем, ашый башлый, башлаган идем. Эт миңа ач күзләр белән карый башлады һәм миңа оят булды, ди. Ә менә син миңа, ди, әйт, әгәр дә синең янына шулай ук ач эт килеп караса, ашый аладыр идең микән? Теге бераз уйлады, фикерләде дә әйтә, юк, әлбәттә, булдыра алмас идем. Аллаһ субхану ва тааля безгә бик зур ни'мәт бирде. Ул булса да иман, ул булса да ислам дине, ул булса да белем. Һәм менә шул Аллаһ субхану ва тааля безгә индергән кануннар арасында үз максатлары бар. Һәм беренче максат, сез аны әлбәттә беләсез, Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун". Хакыйкатьтә ди, адәм балаларны һәм җиннәрне бер нәрсә өчен яралтмадым, илля мәгәр гыйбадәт кылыр өчен генә. Ягъни бөтен биргән нигъмәтләрне Аллаһ Тәгалә безгә бер максат белән генә бирде. Балаң син, аякларың, кулларың, нәрсә генә синдә тормышыңда булмасын, аның бер максаты гына. Аллаһ Субхану ва Тәгалә гыйбадәт кылу. Икенче кардәшләрем, җир йөзендә гаделлекне торгызу. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Инна Аллаһа я'муру бил адли вал ихсан". Дөреслектә Аллаһ Тәгалә гадел булырга һәм игелек кылырга әмер итә. Нәхл сүрәсе 90 аят. Һәм моның каршысы, каршысы әлбәттә, кара бу золымлык, гаделсезлек. Валлаху ла юхиббу залимин. Аль-Имран сүрәсендә 140 аятында Аллаһ субхану ва тааля золымлык кылучыларны яратмый. Яратмый дигән сүз бу кеше җәһәннәмгә ялгана дигән сүз. Нинди генә син сферада булма, эштәме, балалар белән, гаиләдәме, күршеләрең белән, әгәр дә гаделсез икән, кыямәт көнне бу дөньяда гафу сорап хакын кире кайтармасаң, кыямәт көнне Аллаһ субхану ва тааля алдында җавап бирәчәксең. Җир йөзендә игелек кылу һәм монда игелек ике төрле була, кардәшләрем. Беренчесе Аллаһ субхану ва тааля карата ихласлы булу, анарга гыйбадәт кылу. Һәм икенче, кардәшләрем, кешеләр белән муамәләдә игелекле булу. Иманлы кеше ул шул кеше, кемнән игелек чыга. Гамәлләрдә, сүзләрдә булсын да, кем белән генә сөйләшмисең, нәрсә генә эшләмисең, синнән бездән игелек чыгарга тиеш. Әгәр дә мусульманнар дисәләр, әманәтле кеше дигән хис булырга тиеш һәрбер кешедә, кардәшләрем. Тагын бер кызык максат, Аллаһ субхану ва тааля әмер иткән нәрсәләрне җиренә җиткереп башкару. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Валлазина ясилуна ма амара Аллаһу бихи аюсала ва яхшауна раббахум ва яхафуна суал хисаб." Алар Аллаһ кушканны җиренә җиткезүчеләр. Кардәшләр, мусульманнар белән дус булу, берләшү, үзара ярдәмләп, ярдәмләшеп, хөрмәт итеп яшәүчеләр. Гөнаһ кылудан сакланган, кыямәт көнендә җәзадан курккан кешеләр. Бу Рa'д сүрәсе 21 аят. Менә бу иманлы кешенең сыйфатлары. Ягъни бу безнең сыйфатлар булырга тиеш, кардәшләр. Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә шулай әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва'будуллаһа ва ла тушрику бихи шай'a ва бил валидайни ихсана ва бизил курба вал ятама вал масакини вал джари вал джари зил курба вал джарил джунуби ва сахибил бил джунуб бил джанб". Аллаһның үзенә ихлас гыйбадәт кылыгыз. Аңа һич кемне, һич нәрсәне тиңдәш кылмагыз. Ата-анага, Якын кардәшләргә, ятимнәргә, мескеннәргә, кардәш булган һәм кардәш булмаган күршеләргә изгелек кылыгыз. Шулай ук сәфәрдә ят юлдашлар ят юлдашларга, үзегезгә кунак булып килгән юлчыларга һәм хезмәтче кылларыгызга изгелек кылыгыз. Тәкәбберләнеп мактанучы Аллаһ Аллаһ субхана ва әлбәттә сөйми. Бу Ниса сүрәсе 36 аят. Ачкыч һәрбер гамәлдә нинди? Ул белем, аны беләбез. Омар ибн Абдул-Азиз шундый матур сүзләр әйтә: әгәр дә кеше белем белән эшләмәсә, ул файдага караганда күбрәк зыян китерә. Бер яктан һәм икенче яктан, кардәшләрем, бер галим шундый сүзләр әйтә, кызык, гыйлем ди, ул юл. Аның башы дөньяда башланса, ахыры җәннәттә тәмамланыр. Әгәр әгәр ди гыйлемне гыйлемнең кыяфәте булса, ул кыяфәт кояштан да, айдан да матуррак булыр иде. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи әйтә, "Иннама бу'иту ли утаммима макарим ал-ахлак." Дөреслектә мине Аллаһ Тәгалә кешеләрнең әхлакларын камил дәрәҗәгә җиткерү өчен җибәрде. Бәйхакыйда килә бу хадис, кардәшләр. Ягъни бөтен кылган гыйбадәтләр, намаз булсын, ураза булсынмы, ул аның нәтиҗәләре безнең яхшы әхлак. Кешегә карата, хатынга карата, балаларга карата, кем генә булмасын, бездән чыгарга тиеш. Кайбер чакларда без уйлыйбыз, ул бит миңа алай эшләмәде, яхшылык, изгелек кылмады бит. Ничек ул изгелек кыламы, юкмы, ул аның проблемасы, кардәшләрем. Син изгелек кыл. Без әйдә үзебез изгелек кылыйк. Чөнки без бит аларны Аллаһ субхану ва тааля ризалыгы өчен кылабыз. Шуны турында онытмаска кирәк. Ләкин монда сорау туа. Менә бу моның бөтенесе нәрсәгә соң алар? Бу максатлар. Ну, аңлыйбыз, әйе, җәннәт, ну, җәннәт, җәннәт. Нәрсәгә кирәк соң ул? Аллаһ Тәгалә җавап бирә Коръән Кәримдә. Менә бу бөтен максатлар һәм башкалар әйтелмәгән максатларның үзе бер нәтиҗәсе бар. Нәрсәгә бу безгә кирәк? Бу безгә хакыйкатьтә көн саен кирәк. Үзебезгә дә, балаларга да, хатыннарыбызга да, бөтен кешегә гомумән бу кирәк. Ни өчен? Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Юриду юридуллаһу бикумул юсра ва ла юриду бикумул уср." Аллаһ субхана ва тааля сезгә җиңеллек тели. Авырлык теләми. Ага, болай эшләсәм, тегеләй була. Дин Аллаһ Тәгалә кушканча эшләсәм, болай була, тегеләй була дип, авыррак була дигән уйл фикерләр хата фикерләр, кардәшләрем. Монда шайтан эше дә бар, безнең нәфесебезнең дә эше бар. Ялкаулык та монда бар. Ләкин шуны аңларга кирәк, әгәр дә Аллаһ кушканча эшләсәк, җиңеләйтәбез. Әгәр дә киресенчә эшләсәк, Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Ва ман а'рада ан зикри фа инна лаху маишатан данка." Кем зикеремнән, минем динемнән баш тартса, шуңа кыен тормыш булыр. Менә аның нәтиҗәсе. Шуңа күрә бездә гел ике юл. Аллаһ кушканча эшләү, гаилә белән мөгамәләдә булсын, күршең белән, әни-әтиң белән, балаң белән, хәтта белмәгән кеше белән. Ә икенче яктан, кардәшләрем, бәхетсез юл. Ул зыян китерү, гөнаһ кылу. Һәр көн, көн саен торганнан соң бездә, кардәшләрем, ике юл ачыла. Аллаһ субхану ва тааля һәр беребезгә дә теге беренче сөйләгән кыйссада шикелле уй фикер йөртеп, моның турында, бу вәгазь турында күбрәк уйлап, безнең йөрәкләребезгә динебезнең әмерләре, кануннарны, тормышыбызны җиңеләйтә дигән хис һәрберебезгә дә йөрәкләребезгә төшсә иде. Безнең балаларыбыз да шуны аңласалар иде. Дин буенча Аллаһ кушканча эшләү тормышны бу дөньяда да, киләчәктә дә җиңеләйтә. Киресенчә, авырайта. 100% кардәшләрем, 100%. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә тормышыбызны бу дөньяда да һәм ахирәттә дә җиңеләйтергә насыйп иләсә иде. Субханaka Аллаһу. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.